Зей районы һәм Татарстанның казанышлары әлеге фотокүргәзмәдә чагыла. Фотографияләр аша районның уңышлары белән танышырга мөмкин. Татарстан Казанышлар Республикасы автобус марафоны Зейгә килеп җитте. Залда район халкы оешма предприятие җитәкчеләре, үзидарә депутатлары җыелган. Татарстан казанышларының ныклы нигезе нәрсәдә? Бу хакта дискуссиядә сөйләштеләр. Аерым алганда юллар, мәгариф, мәдәният, шәһәр мохите өлкәләренә кагылышлы проектлар каралды. Национальные проекты – это определенные цели и задачи, которые ставятся для того, чтобы качественно изменить жизнь людей. И они, в чем их прелесть, в чем их важность, они охватывают самые полевые точки общества. И это очень важно. Без такой концентрации, на самом деле, проблем много, и все одновременно не решить. Но болевые точки обозначать надо и реализовать надо. Бүген Татарстанда барлыгы 100дән артык федераль һәм республика проектлары гамәлгә ашырыла. Алар арасында иң әһәмиятлеләре 100дән артык илкүләм проектлар. Зей районында программаларны, конкурс һәм грантларны тормышка ашыруда актив катнаша. 2023 елда республика рәисе ярдәме белән шәһәрдә Дулкын бассейны төзелде. Ринат Фәрдиев исемендәге Татар гимназиясе капиталь төзекләндерелде. Берничә мәктәп ашханалары ремонтланды. Хәзер ничек үзгәрде? Парклар бар. Монда хәзер спортив объектлар бар. 95% тәэмин итәләр бөтен кешеләр спортивный объектлар белән. Культура сараена әйтегезме. Менә бөтен кеше җайлы, кешегә матур яшәү өчен чаралар күрелә. Республиканың мәдәни мирас объектларын саклау буенча дәүләт комитеты рәисе Иван Гущин тарихи торак пунктларын саклау һәм үстерү буенча эшчәнлек хакында сөйләде. Татарстанда 6000-гә якын тарихи объект дәүләт саклауында тора. Югары Баграж авылының 136 еллык тарихы булган Троицк чиркәве дә шул исемлектә. Сегодня, если говорить про Заинск, сегодня порядка 55 объектов на государственной охране, в том числе 16 объектов археологии на Заинской земле. Это объекты и 19 века, и 18 века, и присутствуют объекты более позднего периода, советского периода. И мы все сегодня последовательно обращаем внимание на это. Чара мәдәният сарае сәхнәсендә Татарстан җир бию ансамбле концерты белән тәмамланды. Татарстанда автобус марафоны 1 мартка кадәр дәвам итәчәк. Ул 29 районда булачак. Адилә Бирханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.